Буада бірнеше мөһим вакыйга булды. Капиталь ремонттан соң Буа медицина училищесінің тулай торагы ачылды. Әлеге һәм башка яңалыклар турында киләсе язмада. Үткәрелгән масштаблы эшләрнең нәтиҗәләрен Татарстанның сәламәтлек саклау министры Марат Садыков һәм республиканың төзелеш, трак-коммуналь хуҗалык һәм архитектура министры Марат Айзатуллин бәяләде. Министрлык җитәкчеләренә район буенча мәгълүмат бирелде. Аерым алганда, районда табый вазифалары белән тәэмин ителеш 98%-тан артык. Медицина хезмәткәрләренең уртача яше 49 яшь ярым. Шулай ук Марат Садыков һәм Марат Айзатуллин Буа бала тудыру йортында булдылар. Булачак 1-нче сыйныф укучыларына портфельләр тапшырылды. Буа мәктәпләрен тәмамлаганда бердәм дәүләт имтиханын югары нәтиҗәләргә тапшырган укучыларны котладылар. Казаннан килгән кунаклар Үзәк парк территориясендә агач утырту чарасында да катнашты. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары, Буа районы.